Бүгін 8 сентябрь көнне Татарстанда Дәүләт Советы депутатларын сайлаулар үтеп. Парламентка гадәттәгечә 100 депутатны 5 елга сайлыйбыз. Сайлаулар иртәнге сәгать 7-дән кичке 20 сәгатькә кадәр дәвам итә. Саба Арена спорт мәктәбендәге 2486 сайлау участогына 1595 сайлаучы беркетелгән. Халкыбыз электән үк сайлауларга гаилә белән йөри. Бойлар сабасыннан Тимербаевлар, Мәүлитовлар гаиләләре беренчеләрдән булып катнаштылар. Республикабыз киләчәге хакына тормышыбызны тагын да алга җибәрү өчен тавыш бирдек диялар. Быңгырчы илебездәге тәртип булды, тынычлык булды, моллык булды. Менә бу сайлау составта безнең өчен, халык өчен тырышып эшләр дигән өммәттә инде. Менә шул өмет безне иртәнге яктан биргә китәрде. Гаиләбез белән киләбез инде. Без бергә, эштә дә бергә, гаиләдә дә бергә, шуңа күрә сайлауларга да бергә йөрибез. Шул зур ышанычлар. Сайлау комиссиясында эшләүчеләр һәр кемне ачык йөз белән каршы алдылар. Иртәнге сәгатьтә үк биредә Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов тавыш бирде. Республиканы ил күләмендә таныдылар, дөнья күләмендә дә таныдылар, авырый бар. Бөтен җирдә инде төрле форумнар үтеп килә. Форумнар, төрле мероприятияләр, менә бер зур форум иде безнең Казанда октябрь аенда үтә. Монда бөтен күп кенә илләрнең җитәкчеләре килә, президентлары килә. Шуңа күрә әлеге сайлаулардан инде теләк шундый, республиканың шундый зур атомнар белән үсеше дәвам итсен. Сайланган депутатларыбыз халыкка уңай законнар кабул итеп, Дәүләт Думасына үзләренең тәкъдимнәрен биреп, ул тәкъдимнәр өстендә эшләр дип ышанып калабыз. Гади халык килә, күрәбез, аларга килгән өчен бик зур рәхмәт. Бик актив булсыннар, шул сайлауларга килеп, чөнки без үзебезнең киләчәгебезне сайлыйбыз. Әлеге участокта 15 яшь гражданин 18 яше тулып беренче мәртәбә сайлауларда катнаша. Зөлфия Хөсәенова әнисе Гөлфия ханым белән бергә килеп тавыш бирде. Браслет алдылар. Яшь сайлаучы буларак Зөлфиягә күчтәнәш тә тапшырылды. Бүген мин иң беренче тапкыр сайлауга килдем. Мине бик якты итеп каршы алдылар. Инде күчтәнәшләр бирделәр, браслетлар да бирделәр. Гаилә белән килү бәйгедә катнашып iPhone 15 һәм Lada Vesta автомобиле оту мөмкинлеге бирә. Хөсәеновлар гаиләсе дә әлеге мөмкинлектән файдаланачакларын белдерделәр. 2486 сайлау участогында комиссия рәисе Марат Захидуллин. Ул эш барышын ныклы контрольдә тота. Саба бистәсендә урнашкан 2486 номерлы сайлау участогы бүген инде менә иртәнге сәгать 7-дә Татарстан гимны астында үз эшен матур гына ачып башлап җибәрде. Шулай иртә очлыгы карамастан безнең инде беренче булып сайларга теләүчеләр шактый килгән иде. Тик ләкин инде безнең традиция буенча аның иң беренче килгәненә генә татлы, тәмле торт биреп җибәрелә, кайтып гаиләсе белән чәй эчәргә дип. Безнең бу сайлауда инде Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатлары һәм партиясын сайлау бара. Безнең бу участокка 1595 сайлаучы беркетелгән. Шуның инде менә бу вакытка 100-гә якына килеп матур гына сайлап китте. Шулай бу участокта безнең 15 беренче сайлаучы каралган, 18 яше тулган сайлаучылар каралган 15-әү. Шуның берсе килеп сайлап китте. Шулай безнең ул беренче сайлаучыларга дагы күчтәнеш каралган. Гаилә елы уңаена карата инде матур гына акциялар бара. Гаиләләр белән килеп сайлаганнан соң браслет алып, шул браслетлар белән карточкага төшеп, шул карточканы ВКонтакте социаль челтәрләрендә беркетәләр дә һәм кешеләрнең кыйммәтле бүләкләр, хәтта машина оту мөмкинлекләре барлыкка килә. Сайлауларга килү, аларда катнашып үз тавышыңны бирү бик мөһим гражданлык позициясе. Сайлаулар сәяси вазгыятьне билгеләүче җаваплы эш һәм халык аны үз күңеле аша үткәреп, гражданлык бурычы итеп кабул итә. Яшьләр дә, өлкәннәр дә бу көнгә дулкынланып әзерләнә. Чөнки киләчәкне билгеләүче вакыйгада һәр гражданның тавышы мөһим роль уйный.